Зейграсы станциясының 2023 жылдағы шәнлігі білән директоры Дмитрий Прохоров таныштыра. Қуатлы предприятиенің нинди уңышлары бар, оғымдағы елға нинди бурычлар қойылған. Биредә 1000-гә якын кеше хезмәт куя. Елны яхшы күрсәткечләр, зур уңышлар белән йомгаклаганнар. Хисап җыелышын район башлыгы дәвам итте. Разиф Кәримов Зәйнең социаль-икътисади торышы гамәлгә ашырылучы күләмле эшләр белән таныштырды. Районны электр энергиясе, җылылык белән тәэмин итүдә зур тырышлык куючы коллективка рәхмәтен белдерде. Татэнерго акционерлык җәмгыяте генераль директоры Рәүзил Хаҗиев станция эшен уңай бәяләп киләчәктә уңышлар теләде. Станциянең профсоюз комитеты эшчәнлеге хакында аның рәисе Андрей Алчин чыгыш ясады. Җыелыш Зейграсы хезмәткәрләрен 15-нче спартакиада җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Татарстан электр профсоюзы рәисе Халим Ахунҗанов район башлыгы Разиф Кәримовны профсоюзлар белән үзара килешеп эшләгәне хөрмәтенә социаль партнерлык өчен дигән күкрәк билгесе белән бүләкләде. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.